Сәлем минем нәни достым. Альбом төсле карандашлар һәм кара маркерны әзерләп тә куйгансың икән. Афәрин. Бүген без матур итеп киенгән мардыва кызын ясарбыз. Һәм мардыва дип аталучы халыкның гореф-гадәтләре, йолалары белән танышырбыз. Кешенең киеменә карап, аның турында күп нәрсәләр белеп була икән. Ә безнең кызыбыз кая бара икән? Хәзер белербез. Панг ясыйбыз. Шулай дип, мардыва хатын кызларының баш киемен атыйлар. Бу ике ягына да чуклар асылган, тасмалар белән бизәлгән озын калфак. Бу калфакны шигүләр белән дә бизәгәннәр. Моннан калфак иясенең осталыгы һәм байлыгы күренгән. Ә хәзер мардыва кызының түгәрәк йөзен, муйнын һәм күлмәген ясарбыз. Ул бәйрәмгә җыена. Моңа һич бер шик юк. Чөнки аның киеме бик бай бизәлгән. Моны каян беләбез соң? Кызның өстендә шигелгән панар. Шулай дип, гади күлмәкне атаганнар. Бәйрәмнәрдә исә панар өстеннән руса дигән өске күлмәк тә кигәннәр. Ул ак тукымадан тегелгән һәм шигелгән бизәкләр белән дә бизәлгән. Киң яканы сюльгам дип аталган махсус каптырма белән каптырганнар. Озын күлмәк өстеннән чуклы запон кигәннәр. Бу гади көннәрдә дә, бәйрәмнәрдә дә килә торган алъяпкыч булып чыга. Мин рәсем ясарга яратам. Ә син? Мин Русаның җиңнәрен ясап та бетердем инде. Хәтерлисеңме? Бу кызыбызның күлмәге иде. Һәм кул сайын бишәр бармак ясап чыгабыз. Һәм сылуыбызның битенә күчәбез. Анда нәрсәләр ясыйбыз? Дөрес, күзләр, борын һәм авыз. Афәрин достым. Күңелләр күтәренке булсын өчен, күктә кояш балкып торсын әле. Аны ясау бик җиңел, түгәрәк һәм нурлар. Төсле карандашларыбыз инде күптән безне тизрәк кулларга алсыннар иде дип хыялланалар. Әйдә, кызыл карандашны ал да һәм мардыва кызының пангысын буя. Ә син беләсеңме, мардыва кызының киемендәге һәр төс ниндидер мәгънәгә ия икән. Мәсәлән, кызыл мәхәббәт, матурлык һәм кыюлык, ак сафлык һәм игелекне белдерә. Гомумән, ак төс мардываларның милли төсе. Кызык, әйеме? Бик матур килеп чыга. Искиткеч. Булды. Ә сары төс нәрсәне белдерә? Мөгаен җылылык, шатлык һәм сәламәтлектер. Шуңа әйдә, шушы төс белән мардыва кызының битен, кулларын һәм муйнын буяп чыгабыз. Аяз күк йөзенә һәм шишмә суына охшаган зәңгәр төс белән панга һәм кайбер элементларны буяп алабыз. Син нинди төс яратасың? Миңа мәсәлән, кызгылт көрән төсе шый. Чөнки яраткан шоколад конфетләрем шундый төстә. Шуңа мин кызгылт көрән карандашны алып, бәйрәм киемен буяуны дәвам итәм. Ә син үзеңә охшаган төсле карандашны ал. Безнең борынгы әби-бабаларыбыз төсле җепләрне кайдан алганнар соң? Әйтимме? Аларны үсемлек тамырларыннан алынган табигый буяулар белән буяганнар. Буялган тукыманың төсе соңрак уңмасын өчен җепләрне майга салып кайнатканнар. Менә бу күлмәк дисәң дә күлмәк. Бик матур. Мин үзем яшел карандаш белән буйым. Үзем бу төс нәрсәне аңлата икән дип уйланам. Ул яшәүне аңлата. Чөнки шытып чыккан бодайлар шундый ук төстә бит. Искиткеч. Киемнең кайбер өлешләрен зәңгәр төскә кертәбез. Ә кояшыбызны сары белән җылтабыз. Менә шулай. Ура! Бигрәк матур рәсем килеп чыкты. Афәрин! Сау бул, достым!